Рәми Гарипов, туган тел. Мин халкымдың сәскә күңеленән бал кортындай ынйы йыямын. Йыямын да йәнле ынйылардан хуш есле бер кәрәк коямын. Шугала мин беләм тел кадерен, бер телдән дә телем кәм түгел. Көсле лә ул, бай да, ягымлы ла, кәм күрер уны тик кәм күңел. Халкым теле миңә хаклык теле, унан башка минең илем юк. Илен һөймәс кенә телен һөймәс, иле юктан гына теле юк. Әсәм теле миңә сәсән теле, унан башка минең халкым юк. Йөрәгендә халкы булмагандың, кеше булырга ла хакы юк.